Biz шахмат өлкәсендә дан казанган милләттәшләребез һәм якташларыбыз белән гурланабыз. Алиса Галләмова, Артур Юсупов, Гата Камскина бөтен дөнья белә. Ә шулай да әлеге рәттә иң беренче булып спортчы, тренер, шахмат буенча халыкара оста Рәшит Хибәт улы, тутырып әйтсәк, Хибәтулла улы Нәҗметдинов тора. Рәшит Нәҗметдинов 1912 елның иске стиль белән 15 декабрендә Актүбә шәһәрендә туа. Совет чорында Рәшит һәм аның бер туган абыйсы, танылган язучы Кауи Нәҗминең батрак уллары булуына басым ясала иде. Дөрес, Хибәтулла абзый Актүбә сәүдәгәрләренә ялланып эшли, ләкин ул Нижгар губернасындагы Краснай дигән Мишәр авылының атаклы имамнары нәселеннән була. Кауи белән Рәшитнең әтиләре ягыннан агалары Абдулла хәзрәт Нәҗметдинов Бохара һәм Һиндстан мәдрәсәләрендә белем ала. Дәүләт думасы депутаты булып сайлана. 5 яше тулар-тулмас та Рәшит дөм ятим кала. Башта Краснайдагы туганнарында яши, аннары Казандагы ятимнәр йортында һәм абыйсы гаиләсендә тәрбияләнә. Шахмат белән 10 яшендә кызыксына башлый һәм 1 ел узуга пионерлар арасында шәһәр турнирын ота. Бер үк вакытта шашка уены белән дә мавыга. Беренче зур уңышта аңа шашка аркылы килә. Рәшит Нәҗметдинов 15 яшендә Идел һәм Кама буе беренчелегендә җиңеп РСФСР һәм СССР беренчелегенә эләгә. Илнең шашка буенча төп басмасы аңа Казан вундеркинды дигән мәкалә багышлый. Ниһаять 1930 елда Рәшит Нәҗметдинов татарлар арасыннан беренче булып шахмат буенча Казан шәһәре чемпионы исемен алуга ирешә. 1931-33 елларда Одессада яши. Анда да шахмат һәм шашка чемпионатларында җиңә. Казанга әйләнеп кайткач, берничә тапкыр шәһәр чемпионы була. Бөтен союз турнирларында призлы урыннар яулый. Студентлар, крестьяннар һәм эшчеләр арасында шахмат уенын пропагандалый. 1940 елда педагогика институтының физика-математика факультетін тәмамлаганнан соң Байкал аръягында политрук булып хезмәт итә. 1945 елда аны Берлинга күчерәләр. Шунда ул Совет-Америка шахмат матчында катнаша. Демобилизацияләнеп, Казанга кайтканнан һәм Спартак спорт җәмгыятенә профессиональ тренер булып урнашканнан соң 33 яшенә җиткәч кенә Рәшит Нәҗметдинов үзен спортка тулаем багышлау мөмкинлеге ала. Моның нәтиҗәләре дә тиз күренә. 1949 елда ул шашка буенча, тагын 1 елдан шахмат буенча СССРның спорт остасы. Рәшит Нәҗметдинов СССРның спорт остасы дәрәҗәсенә ирешкән беренче татар шахматчы. Һәм бүгенге көндә дә илебездә шахмат буенча да, шашка буенча да спорт остасы исемен йөртүче бердән-бер кеше. 50-60 еллар шахмат остасы Нәҗметдинов өчен иң нәтиҗәле чор. Ул шәхси беренчелектә 5 тапкыр РСФСР, 1 тапкыр СССР чемпионы. СССРның җыелма командасы составында СССР халыклары спартакиадалары чемпионы була. Бухареста, Варнада һәм башка шәһәрләрдә уздырылган халыкара турнирларда призлы урыннар яулап, халыкара спорт остасы исемен яулый. Танылган гроссмейстерларны шул исәптән Михаил Таль һәм Борис Спасскийларны ота. Шахмат буенча дөнья чемпионы исеменә Михаил Ботвинник белән матчта Тальның секунданты, ягъни консультанты буларак катнашканнан соң аңа Советлар Союзының атказанган тренеры исеме бирелә. Сүз уңайыннан Михаил Таль белән аларның икесен кискен һөҗүм комбинацияле уенга өстенлек бирү дуслаштыра. Рәшит Хибәт улы бер юлы берничә көндәшкә каршы уйнау сеансларына, өлкәннәр һәм балалар өчен шахмат уены турындагы лекцияләргә, өметле яшьләр белән эшләүгә зур игътибар бирә. Ул Казанның яшь шахматчылары арасыннан күп кенә спорт осталары әзерләп калдыра. Аның вафатыннан соң озак кына вакыт җирле шахматчылардан берәү дә бу исемгә ирешә алмый. Рәшит Нәҗметдинов шахматка бәйле вазифаларда бөтен илне йөреп чыга. Венгрия, Польша, Болгария, Монголияда була. Гыйракта шахмат федерациясенең шәрәфле әгъзасы итеп сайлана. Төрле пландагы киеренке эшчәнлеге өчен ТССРның атказанган мәдәният хезмәткәре исеменә лаек була. Тырыш хезмәт өчен медале,
ТССР Югары Советы Президиумының мақтау грамотасы белән бүләкләнә. Бала вакытында рус телен начар белүе һәм татар телендәге шахмат әдәбияты булмау аркасында күп кыенлык күргән шахматчы 1953 елда язучы Гази Кашшаф белән берлектә татар телендә шахмат уены дәреслеге, 1960 елда үзенең сайланма партияләре җыентыгын әзерләп чыгара. Соңрак ике китапта күп тиражлар белән рус һәм татар телләрендә кабатлап басыла. Белокопытов, Дамскийларның, Рашид Нәҗметдиновның үзенә багышланган китаплары бар. 2000 елда АКШта Алекс Пишкинның Супер Неж шахмат ассасины китабы басылып чыга. Тормышны бар булганынча яратучы кеше буларак, аңа үзен кырыс дисциплина кысаларында тоту хас булмый. Тормыштагы кебек үк шахматта да ул салкын исәпне түгел, хис, эмоция, комбинациялар матурлыгын өстен куя. Шуңа күрә турнирларда күбрәк беренче урын өчен түгел, матур партия өчен бүләкләнә. Аны дөньяда хәзердә шахмат художнигы дип атыйлар. Рашид Һибәт улы Нәҗметдинов 1974 елның 3 июнендә Казанда вафат була. Арча зиратында җирләнә. Оештыру өчен үзе күп көч куйган Республика балалар, яшүсмерләр шахмат мәктәбенә аның исеме бирелә. Казанда ел сайын Нәҗметдинов исемендәге бөтен Россия турниры уздырыла. Бауман урамындагы ул яшәгән йортка мемориаль такта куела.